Гомер көзенә пар канатың белән керү, балалар, оныклар рәхәтен парлап тату, олы бәхет. Сүлте авыл җирлегендә урнашкан Йонтуган авылында яшәүче Вәлиевлар гаиләсе 50 ел бергә иң куеп матур гомер кичерә. Үткәннәре гыйбрәтле, бүгенге көннәре бәхетле, киләчәкләре өметле аларның. Гаилә ныклыгын, бердәмлеген саклап, 50 ел бергә мәхәббәт һәм аңлашу белән яшәгән парлар һәр вакыт күңелдә хөрмәт һәм соклану уята. Менә шуңа күрә дә алтын туй озак еллар бергә яшәгән парларның бәрәкәтле хезмәт белән яуланган җимеше ул. Альбина һәм Муса Вәлиевлар бар яклап та үрнәк, зур хөрмәткә лаек гаилә. Сүлте авыл совет авыл биләмәсе башлыгы Радик Миңнуллин да Вәлиевларның гаилә бәйрәмендә катнашып, аларга хөкүмәтебезнең котлау адресын, бүләкләрен тапшырды. Вәлиевлар табын артына барлык якын туганнарын, дус-ишләрен, коллегаларын, күршеләрен чакырган. Бәйрәм Хаҗи хәзрәт Галимҗан Мөхтәров тарафыннан әйтелгән Коръән сүрәләре белән башланып, кунакларның алтын пар тарафына әйтелгән ихлас, матур теләкләре, моңлы җырлары белән үрелеп барды. Эшсөяр Вәлиевларның барлык гомерләре хезмәттә узды. Гаилә башлыгы Мусага гомере буе алдынгы кыр батыры булса, Альбина ханым Мәгариф өлкәсендә кайнады. Муса Мустафа улы ишле гаиләдә дөньяга килеп, яшьли әткәй назыннан, төпле тәрбиясеннән мәхрүм кала. Мустафа ага нибары 37 яшендә дөнья куя. Маһира апа кечкенә сабилары белән тол кала. Инәй мәрхүмгә мәңге рәхмәт, диттомга бирмәенчә безне карап үстерде инде. Бары тик 7 сыйныф белем алып туган авылында Салават Юлаев хуҗалыгында хезмәт юлы башлый Муса. Училищеда һөнәр үзләштереп, техникага утыра. Аңа зур өметләр баглап, район хуҗалык җитәкчелеге өр-яңа ДТ-54 тракторы тапшыра. Яше җиткән Муса артаба армия сафларына алына, 3 ел егетлек бурычын үтәп, янә туган якларына әйләнеп кайта. Инде белем арттыру, тормышын нефть өлкәсе белән бәйләү теләгән арда нык булса да, тик хыялларга гына тормышка ашырга язмый. Туган йортта апайлар белән әнкәсе аның ярдәменә бик мохтаҗ була шул. Хезмәтен янә авылында, хуҗалыкта дәвам итә ул. Инәй дә риза булмады инде. Шуннан колхозда калдым. Башта бригадир булдым. Белорус трактор бергәннәр, Белорус тракторын ремонтлап, ашлык җыгып, бик яхшы күрсәткечләргә ирештем анда да. Аннан соң Нин яхшы эшләгәннәрен күреп, 71-нче елны комплексный бригадир итеп куйдылар. Комплексный бригадирда күп еллар эшләдем. Анда әйбәт эшләгән өчен Талгат Лотфулович инде беренче секретарь мотоцикл иш Юпитер 3 бирде. Шуннан санатары 5 мәртәбә санатарияларга бардым, инде җибәрделәр. 85-нче елны сөрү буенча беренче алганым. 86 елны тагы беренче урын алдым. 87 елны республика буенча икенче урын, район буенча беренче урынны алып, Нива машинасы белән бүләкләгәннәр. Яхшы эшләгән өчен 4 ел член райком булып тордым. Доска пачатада 5 ел тордым инде. Йорт хуҗабикәсе Альбина ханым чыгышы белән Сүлте авылыннан. Хакимә һәм Әһәдулла Мөхтәруллиннарның гади ишле гаиләсендә дөньяга килеп, әткәй әнкәсенең пар канаты астында дөрес тәрбия алып буй җитә. Сүлте Дөмәй авыллары мәктәпләрендә башлангыч һәм урта белем алып, Кушнаренко авыл хуҗалыгы техникумын тәмамлый. Артаба читтән торып Башкорт дәүләт университетының биология факультетында белем камилләштерә. Сайлаган һөнәренә тугры калып, 400 елдан артык Альбина Әһәдулла кызы яшь буынга белем бирә. Эшләү дәверендә төрле почет грамоталарына, мактау кәгазьләренә, югары исемнәргә ия булды ул. Күп кенә эшләнде инде балалар белән уртак тел таптык. Эшләгән коллективым бик әйбәт булды, Аллага шөкер. Бер-беребезне аңлап, бер-беребезгә сүз тидермәенчә эшләдек. Укучылар да әйбәт булды. Эшләгән эшемне югары баһаладылар. Менә башта инде түбәннән башланган мәктәпнең үзеннән грамоталар, Ранадан битендә, аннан ведомстводан Башкорт үзебезнең Башкортстан Республикасының ниләре грамоталары. Аннан отличник образования Башкортстан. Соңыннан инде Россиянең почетлы хезмәткәре общего образования инде. Шундый билгеләр белән бүләкләндем.
Şundan bir kanaat bulup başladım. Okuşlarım eybet buldu. Eli bulsa da kursak siz Albina ikinci enkeyinde deyip kucaklap görüşerler. Mine en zor bulak şol indi. Onların yoksunu şol oramda şırarsak bulay da gelip kalını bilirler. Kollektif, kollegalardan da gaybet buldu. Goyle kurularına kelgende köngülde, tarih bitlerinde kalırlık bir kızıklı vakıga bula. Bu turda indalar özleri beyan etdi. No, ilan şu kazık buldu indi. Söyleyeyim mi? Sile güzel o tarih biti bulup kalsın. Hazır biz konaklar kelganinde bizge apaylar sültüge kina kararga çıktım. Bey Albina da var endi. Grupta kino rafalar deyip. Ben şundan kina kara oturaydı köpmedir vaqtta. Zaf kılıp damira kildi de yugurip bana kulakka. Musa Albina'nı urrava gittiler tiz buldu. Ben tizgine yugurip çıktım da bir motosiklet lülkül otarşıkı dostlar bu evinde. Neden Albina'nı urlaganlar ayda gittik mi netem ne arinat digen jigit. Ben şundan köprüne çıkıp ederek vargar bir motosiklet kere tutat ben ettim degen. Ben tutattık. Ben Albina lülkede bana kurşagına bizden karşıgına gözlerine isimli kız arinat bilen yerileri. Ben gözlerine alıp şakırga kerek bulgan eken Albina. Şundan bey urlap gittiler diye şimdi. Men etem ya joňadan ta urlap giderler. Dedim de Albina edem etem. Ana rizalygan ettim ki joklar endi ettim. Bara diýmäler endi. Kutar aldım lurga oturtdyk da qaytyp gitdik. Motor көркәм гаиләгә 3 бала якты дөньяга вассала. Ләкин балалар үсеп буй җиткән вакытта Валиевлар йортының ишегенә кайгы җиле шакый. Уллары Марат бик яшьли, вакытсыз дөнья куя. İptaşım bilen heybet yaşadık, ağır kaygılar da geçirgen bildi. İkinci oğlumuz vefat buldu bitinde. Юбиляр Валиевлар бүген оныклар сия. Дәвани, дәвәти дип үзлеп торучы 4 оныклары, аларның бәхете дә, шатлыгы да. Кызлары Альфира гомер юлдашы Альфир белән югары яркидә гомер кичерсә, төпчек уллары Ойрат Нефтекама шәһәрендә төпләнеп, хәләл җифете Айгөл белән тормыш китә. Әти, yani минем өчен инде үрнәк. Алар һәр вакыт менә безгә туры, матур итеп яшәргә өйрәттеләр. Укып бетергәчтән соң инде балам, укы, үзеңә ипи, тик акча эшлә диделәр. Шуннан инде укыткәч, зурлап, матурлап туйлар үткәрделәр. Минем балаларымны, оныкларын үстерештеләр. Әле булса да алар безгә бик нык зур итеп ярдәм итеп торалар. Алтын юбилейында аларга рухи дәрт, көч, тазалык, исәнлек, тагы да матур итеп яшәүләрен телим. Менә бүген шундай зур бәйрәм, әти белән битендә алтын туйлары. Бүген дә алар яшьләр күкләр. Аларга карап менә без нык шатланабыз инде. Без дә менә шулай үткәргәсен. Әти менә бәрәгәдән өйрәтте. Техникада йөргән, ул өйрәткән аркасында да әле biz uzun öğret paramında. Biz atinin navıklar mene berdi, men öğret paramında. Kıskaça gana aytkanda babay bilen äbim hazır mene bizning turuga alardan turuguna altın toy bolsa bizning turuga da 25 yıl Allah'a şükür bola. 25 yıl içinde menelarning benim tarafga bizning mene bizning bütün tarafına bir söz etkenleri de bulmadı. Olama aytip her vakit yaxşı, her vakit şatlar qarşılarlar bizni. Qapqa tibine çıkıp uzatıp qolarlar. İşen yüregiz, taza bulğuz bolalar dep. Tagı närsegini aytırgan. Yaxşı tilekler tilegeç bizde alara her vakit yaxşı tilekler tilep turası kile. Альбина ханым белән Муса әфәнде Вәлиевларга сокланмаган кеше юктыр. Әйе, 50 ел бергә бер тормыш сукмагыннан атлау аз гомер түгел шул. Тормышның бит аның төрле вакыты бар. Әмма бу гаиләгә карап, биредә тынычлык хөкем сөрүен, бер-берсенә юл биреп яшәгәнлекләрен аңларга була. Яшьләргә дә алар бик тә фәһимле теләкләрен бирде. Мен яңа тормыш башлаган гаиләләргә киңәш бирәм шул дип инде бер-берсен аңлап, билеп алсыннар. Теге шараштыкта 3 көн өйләндек тә 5 көндән соң аерылдык дип. Шуңа күрә өйләнгән икән. Oldan bir-birsin bilen tanışıp
kengешләшеп дигәндәй, мәңгелек иттереп бергә колым алар бит инде антлар дигәндәй итеп биреп керәләр бит инде. Никахка, загыстарга. Әйбәттер яшәргә кирәк, ялкаламаска кирәк, ялкалашмаска кирәк, эшләргә кирәк. Эш юк диләр, эш бар. Шуңа күрә аларга киңәш шул. Бер-берсен аңлашып, бер-берсенә юл куеп. Ир акыры әдерәк берәр нисә хатын төсен, хатын агран син булай торырактыр. Шул инде. Шушы матур тормышыгызны гомумән гаиләгезнең сәре нидә икән? Бу гаиләбезнең сире иң беренче хатын-кыздан. Хатын-кыз булмаса, ир Аллаһка ир заты Аллаһка китәлмәй. Иректән калган мәкаль бар бит инде. Ир кешене эдәм иткәндә хатын, әрәм иткәндә хатын дип. Моны минем тормыш иптәшем белән нык нимен канагатмын. Эш, гаилә, туган тумачалар, күрше-күләннәр, якыннар белән аралашу, бергә-бергә шатлык, куанышларны уртаклашу белән гомернең узганын да сизми калдык. Яшь чакта гомер ничек тә үтә икән? Улгайган көннәрдә бер-береңә тагын да ныграк кирәк булуыңны аңлыйсың, ди бүген бәхетле пар. Чара ахырында инде Валиевлар бар кунакларны таң калдырып, тугрылык билгесе булган алтын балдаклар алышты. Бар балдаклар алар, вәгъдәләшкән парлар, берсе сөйгән ике яр. Ике бер генә булсын, бер-берлеккә калсын, бер-береңә биргән балдаклар. Bulsun, birlikte kalsın, berberine birgen baldaklar. Hürmetli Альбина Әһәдулла кызы һәм Муса Мустафа улы, тормышыгыз мул, балаларыгыз тигез, аныкларыгыз тәртипле, инсафлы, үзегез бәхетле тормышта парлашып, әле озак еллар саулык белән гомер кичерергә язсын сезгә. Үзеннән үзе шушы шигъри юллар искә төшә. Мәхәббәтнең гомере шикләнмәгән. Ул хас түгел бары яшьләргә. Ул яраткан кешенең йөрәгендә гомер буе янып яшәүдә. Луиза Шарафутдинова, Илеш, телерадиокомпаниясы.